Бүгінгі күнде Тәуәкен күп тармаклы мәдәният йортында ижад мизгелен башлап, килен һөйү, килен төшерү йолаларын өйрәнүдә дәвам итәбез. Менә бүген генә килен һөйү йолаһын сәхнәләштерү өстендә эш алып барабыз. Башкорт сәнкем халык фольклор ансамбле менән күп йолалар өйрәнәбез. Урында гына, Тәуәкен авылында гына үткәрелгән булган йолаларды тергедеп, шуларды сәхнәләштерү өстендә эшләйбез. Толгатқаның май булһын, кәртә тулы мал булһын.